Галимжан Гыйльманов. Әбием хикәясе. Сугыш башлануга авылыбызга читтән бер гаилә кайтып төште. Гаилә башлыгы сугышка ярамаган Чулак Сафый дигән бер Украина татары. Хатыны исә халкы беләнме, безнеңчә аңламагангамы аз сүзле. Салмак кына йөрүчән украинка иде. Үзләре белән берсеннән-берсе кечкенә 4 бала иярткәннәр. Ташландык бер өйгә урнашып, яши башладылар булар. Сафый бик тавынган кеше булып чыкты. Хәленнән килгән, кеше җиткән барлык эшне дә эшләде. Фермада мал карады, көтү көтте, ашлык сукты. Өенә кайтса да йокларга гына. Яисә үзләре үстереп җибәргән яшелчә бакчасында казынырга. Килүләренә 1-2 ай үтмәгәндер, тирә-юньдә Сафыйлар хакында белмәгән кеше юк иде инде. Бик саран кешеләр иде алар. 2 ел яшәп, 2 ел буе байлык җыйдылар. Эш көненә тигән ашлыкларын да сатып җибәргәннәр дип сөйләде хәтта халык. Бар булган киемнәрен, өй җиһазларында талчукка илтеп бетерделәр. Бакчаларында күкрәп уңган кыяр помидорларны да авыз итмәделәр бугаялар. Һаман базарга чыгардылар. Сафыйның сөяккә калган балаларын кызганып, авыл кешеләре очраган сайын аларга берәр кыерчык икмәк биргәлиләр иде. Колхоз, мәктәп җитәкчеләре Сафыйны берничә тапкыр идарәгә чакыртып сөйләшкәннәр дә ди. Бердән бер көнне Сафый авырып китте. Ферма юлында хәлсезләнеп егылып яткан килеш тапканнар. Әмма ул икенче көн үк тагын эшкә чыкты. Инде бөтенләй эшкә ярамый башлагач, Сафый чүпрәк чапрак, тимер тымыр, сөяк, кел җыю эшенә тотынды. Шулай ул 2 ел буе акча туплады. Баштарак сугыш дөрләгән яклардан кайткан бу гаиләне авыл халкы ачык йөз белән каршы алса да, соңыннан алардан безде. Кешеләрне Сафыйның кымсызлыгы, сорамлыгы читләштереп бетерде. Сафый бер ара юкка чыгып торгач, әллә бу хатынын балаларын ташлап акчасы ние белән читкә качтымы диючеләр дә булды. Кабат авылда пәйда булган Сафыйны кешеләр таный да алмадылар. Беренче тапкыр ул елмаеп йөри башлады. Сугыш бетәргә аз гына калгач, Сафый дөнья куйды. Аш яшәде, үзен үзе һәлак итте, дип сөйләнде халык. 1-2 авыл картыннан башка аның каберенә баручы да булмаган диләр. Сафыйның хатыны да күп тормады. Балаларын ияртеп, үз туган якларына кайтып китте. Инде сугыш тәмамлангач, авылга каяндыр пөхтә киенгән хәрби кеше килеп төште. Танкист, күкрәге орден, медаль белән тулы бу кеше Сафыйны эзли иде. Халык сагаеп калды. Шулай да кунакны зиратка алып барырга булдылар. Кич зур җыелыш җыелды. Хәрби кеше сөйләячәген ишетеп, бөтен авыл халкы клубка кереп тулды. Кемне генә кымсыз Сафыйның язмышы кызыксындырмагандыр ул чакта. Бар халыкны гаҗәпләндереп, теге кеше сүзен Сафыйга рәхмәт әйтүдән башлады. Баксаң, кымсызлыгы белән дан алган Сафый акча туплап бер үзе бер танк сатып алган да фронтка җибәргән икән. Дөресрәге, әлеге капитанның үз кулына тапшырган. 2 ел буе бу танк дошманнарны кырган, Берлинга кадәр барып җиткән. Хәрби кеше сөйләде дә сөйләде. Әзал үкседе дә үкседе. Шулай төнге 12-гә кадәр. Ул көнне авылда төне буе ут янып чыкты. Җиназада яткан Сафыйның ябык чыраенда беленер-беленмәс булып калган елмаю искә төшеп, һәркемнең күңелен сыкрата, елата иде.